Менә рухи яктан, менә Баярәзил абый да сөйләгән сүзләрендә дә безнең татарны татар булып саклап калырга ярдәм иткән Аллаһның нигъмәте ул дин булды. Ләкин ул дин бит, менә ул өч харф кенә шикелле үзе. Ул дин кешеләрнең, халкыбызның, милләтебезнең яшәү рәвеше иде. Менә әле без кичә генә дә матур бәйрәмдә булдык Козловка районында, Чувашия Республикасы, анда Янгилдино дигән, Кармыш дигән авыл. Вакытында бу авылда 8 тегермән булган, 3 мәчете булган, 3 мәдрәсәсе булган, ул күн заводлары булган, Германиядан китергән булганнар. Менә соңыннан бу авыл инде бераз какшый, илә намазын укырга, ылы сабантуй, меңнәп халык, 5 кеше намаз укырга бардык, калганнар рәхәтләнеп йортыңнарга утырып калды. Башкаларга фарыз түгелмени? Мулла мәзин дә тагын бер ике кунакка гына намаз укырга тиешмени? Менә безнең әле эшлисе эшләребез бик күп. Без тышкы яктан ялтыраттык. Тыштан без бик ялтырыйбыз, бик матур барыбыз да, ләкин эчки яктан әле калтырыйбыз әле. Эчки дөньябызны үзгәртергә әле эшебез бик зур алдыбызда. Шөкер, беренче адымнар эшләнде. Менә нинди мөхәббәт мәчетләребез төзелде, мәдрәсәләребез төзелде, ләкин әле барасы эшлисе эшләребез бик күп. Менә бу динебездәге милли төсебезне дә, милли рухыбызны да саклап калдырга тырышырга кирәк. Менә Татарстанда, менә бездә, Аллага шөкер, бу якларда матур иттереп яшәсәк, сер түгелдер. Татарлар матур, бай яшәгән кайбер төбәкләрдә бит инде хәзер сабантуйларны да уздыртмыйлар харам диеп. Ул мөселманнарга ярай торган эш түгел, кирәкми уздырмагыз диеп тыялар. Татар концертлары, театрлары турында мин сөйләмим дә инде. Ничек иттереп болай булырга мөмкин? Әгәр дә без, менә әле Нияз хәзрәт әйткән, үзебезнең ылы шәхесләребезне, имамнарыбызны, зыялыларыбызны, галимнәребезне белмәсәк, ничек иттереп без татар кешесе булып сакланып калырга мөмкин без? Менә шунарга игътибарыбызны юнәлдерергә кирәк. Һәм әлбәттә, менә Финляндиядәге яшәгән татарларыбыз шикелле, ничек алар анда мәхәллә системасын төзеп, финнар арасында үз телләрен саклап, гырыф-гадәтләрен саклап, рәхәтләндереп, сыкылдатып мишәрчә сөйлиләр алар анда. Алар мишәрләр анда киткән татарлар, әллә качан 150 ел элек Нижний Новгородтан киткән татарлар. Үзләренең фольклорный ансамбльләре шикелле дә бар, театрлары да бар. Рәхәтләнеп, менә татар булып, мөселман булып яши беләләр. Ә без, әгәр дә шул татарлыгыбызны онытсак, безнең башкалар белән тартышырлык кадеребез калмый. Без күпме генә тырышсак та гарәп тә була алмыйбыз, терек тә була алмыйбыз без. Без татар булган, татар булып Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга китергән, шулай сакланырга тиештә. Буларны булдырыр өчен халыкны җитәкләп баручы кешеләр кирәк. Менә дөрестән дә без Рөстәм Нургалиевичны якыннары белән Татарстан Казанның мэрларын, район җитәкчеләрен, башкаларны булсын, Минтимер Шәриповичны бәйрәм намазларында килеп мөселманнар белән бер сафка басып намаз укыганын бик озактан көткән идек. Башка милләтләрнең җитәкчеләре барып, теге батюшкаларыннан да артык чукыналар. Юшырак, безнекеләр юк иде. Аллага шөкер, менә бу заман килде. Безгә бит ул нинди горурлык, шатлык, сөенеч исти. Безнең җитәкчеләребез безнең белән бер сафка утырып намаз укый дигән. Менә Алла рәхмәте яусын аларга. Алар да бу якны тирән уйлап, матур хезмәтләр итәләр. Татарстанда гына түгел, сер түгел инде. Читтә яшәгән татарларга да зур ярдәм күрсәтәләр. Разиев Исмәгыйль, сезгә, сезнең исемегездә бөтен Татарстан Дәүләт Советына мин аерым рәхмәт әйтер идем. Конституциясының 14-нче маддәсендә башка төбәкләрдә яшәгән татарларга да ярдәм итәргә дигән менә шул җөмләне кертүегез өчен ул дөрестән дә без инде башка кемгә барыйк, кемгә таяныйк, сездән ярдәм алмасак, сезгә арканы терәмәсәк, ул зур эш булды. Һәм менә бу авылда да
İlmir şekilli, rayon yetekçileri şekilli kişiler beyramlar uzdıralar. Mine şunday merasimler uyuştıralar. Beyram uzdu da gitti, aşadılar da gittiler. Kine tügül bitu. Mine küpmü halık jıyla, yanı fikirler iştebiz, yaşlarımız biraz iyeleşe. Elbette mine mında min ılık işlerini görem, yaşlarımızı bir görmeyeyim. Mında mektepte okuturgan balalar vardır bitindi. Allah'lar kaya bulsa gittiler mi bundan bu avuldan? Ilık işlerimiz küp, Allah'ın tartırga kirek, Allah da kursun bu beyramni. Birge yaşik, çitleşmik, bu Tataristan iken, bu Çuvaşistan iken, bu Mardovi iken demik, ul siyasetçiler için sızgan çikler alar. Biz bir halık, biz bir millet, biz bir yolda yaşayan halık, mene şulay birden bulup, bir-birimizin şatlığına siyinişip, yaşarga nasip bulsun, hayırlı hizmetler, hayırlı işler işlegende Rabbimiz bizge yardımından taşlamasın. Amin inşallah. Şulay dep bugünkü beyramimizning naq mana bu ülüşü dinimizni quvvetlerge yordam etu, musulmonlarning o'zaro aralashuvuna, fikrlashuuna, birlashuuna yo'l ochuu bo'lib turadi. Hozir va'z silay uchun sahnaga ko'rinakli shaxsimiz Tatariston Respublikasining bosh qoziyi Jalil Hazrat Fazliyevni chaqiramiz. Rahmat etasiz. Azizli kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Big shot mene bugün sizin bilen şıraşuğa. Allah Teala özünün cennetinde de şıraşularımızı nasip kılsaydı. Hem en birinci itip mininde şu şaranı uyuşturucu kişilerge, mene İlmir Efendi big şavub yürü bağındımında büyük zor rahmet eytesim kile. Hadis var bitinde vatanını siyu imandan deyip, biz vatanımızı suyarga tiyiş, biz doğan yerimizni suyarga tiyiş, biz doğan yerimizni, doğan avullarımızı qaygırtırga tiyiş, balalarımızda doğan yerge, doğan avulga mehabet ırlıkların salırga kirek. Ve şuna göre bu şaralar elbette bik mühim. Amin demin ikinci zor sözüm rahmetimni Elbir Hazretge eytesi kile. Menin de bik dilim kısıtıp duradır. Egil Jalil Hazret kimşilikni göre deyip eytirler rinde deganiyim. Mine qartayıp günah işley almay başlagaçkına akılga kelgen qartlar bilen elle nässeşlep bulmayaşlar kirek. Mine mında bu qartlarga köpmügüne söylesəň dağlar indi bebey de tapmay, avuldyň kileşegi de bizden kolda tügül. Mine mektep mında bir balalar vardır bit indi. Mine balalarını kitirip, motor edip giyindirip, en birinci mında balalar otururga tiyiş. Bizning mine bu şarabız bigirek de mine balalarımızda doğan ilge, doğan yerge mehabet duyatırga kirek. Kızgarışka karşı bugün köp avullarımızdan hali bik maqtanırlık tügel. Avullarımızın qabığı var, işi yok. Mine bizning min yaşagan avulda 1858 yılını 70 yurt bulgan. Şol 70 yurtta 425 irat, 424 hatın kız yaşagan. 70 yurtta 849 kişi yaşagan. Bir yıl avulda, hazır avulda 257 hocalık var. 257 hocalıkta 850 kişi yaşıyor. Abi babaylı, malaylı kilenine, anıklı iler sanı 50 nişegine. 5'ten birigine. Kalganında ya abi bile babay şunda. Ben şuna göre bugün soňky can alu isabını qarasagız da anda iki isab alu arasında Tatarlar 200 minge kiymegen. Müslüman halklar arasında birden bir kiymegen halk Tatar halkı. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytgan idi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ve laqad kezzebellezine min qablihim fekeyfe kana nakir. Dinsiz bir gene kavimni de yer yüzünde tutmayayım, ikinci hayırlı kavim bir alıştıram deyip. Biz indi dinsiz yaşaulukning şunday bir şigine kelip jitkenbiz. Demek indi biz halk bulup, ekiringine yokka çıkıp barabız. Mında aldan şişireuvçiler aytip gitti. Bugün bizge dinimizni tutarga, balalarımızны dini etip terbiyelerge bütün mümkinlikler var. Meşitlerimiz var, medreselerimiz var. Balalarını dini etip terbiyeleyen için bir gün bir söz etmeyi. Şunday rivayet var bitinde. Bir kişinin günahı için Allah Teala doňguzga aylandirgan suruk bilen indi. Nice yıl doňguz bulup turga deyip.
Дуңгыз булып туры-суруга беткәч, маңа хәбәр килгән инде, сиңа кеше булыр вакыт җитте кире диеп. Шушы яхшы матур рәхәт пычрагымнан, шушы шибәр хатынымнан аерып бер кеше ясый күрмәгез дип җылы икән теге дуңгыз. Менә 80нче елларда безгә дин тотып, дини булып, балаларыбызны дини итеп тәрбияләп, кешечә яшәргә мөмкинлек булды Аллаһ Тәала тарафыннан. Без әле һәммәм без кеше була күрмик дип җылап, шул дуңгыз шикелле үзебезнең пычрагыбыздан аера күрмәгез дип ябышып ятабыз кызганычка каршы. Менә әйттем инде, халык буларак без кими башлаганбыз. Галимнәр әйткәннәр, халыкны саклар өчен 4 әйберне сакларга кирәк. Иң беренче динне сакларга кирәк. Бу турыда инде Разил Исмәгыйлевич тә, аннан Әлбир хәзрәтләр бик матур әйтеп киттеләр. Диннең кирәклеге, аны саклау кирәклеге турында. Икенчесе җанны сакларга кирәк. Өченчесе нәселне сакларга кирәк. Дүртенчесе малны сакларга кирәк. Менә икенчесе менә җанны саклау. Менә мәктәп, әле миндә тыңлап утырам, мәктәпкә безнең оптимизация ясадылар дип. Кемнәрнедер гаеплиләр. Кем оптимизация ясады мәктәпкә? Кем әйтә? Безнең ялкау киленнәр, кызлар. Менә безнең авылда тәслимәдә 7 бала бар, Рахиләдә 5 бала бар. Мен әйтәм, авыл сайын 10 тәслимә, 20 Рахилә булса бер мәктәптә ябылмасы иде. Аларны кем үстерергә тиеш? Аларны бит Разил Исмәгыйлевичтәр закон чыгарып үстерә алмыйлар. Дәүләт советында, хөкүмәттә, президентта аны безнең балаларыбыз авылны кем тота? Авылны кем тота? Әйтегез. Авылны төп йорт киленнәре тота. Төп йортта килен булса, ул нигез бара. Кунакка кайтырга урын була. Авылга кемгә кайтып микән, кая барыр микән диеп, бер чыласы булмый. Ул нигез бара. Анда сыер да бар, анда бабай да бар, анда онык та бар. Ул йортта тәртип, бер төп йортта килен булса. Мин үзем ашка барсам да, малай килен, әби бабай тора торган йортта иң беренче киленне бастырып рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сеңнем, шушы өлкәннәр белән торган өчен. Аннан соң шул кызны үстергән әтиянегә әйтәм. Рәхмәт, төп йортта хезмәт итәрлек кыз бала тәрбияләп үстергәнегез өчен дием. Төп йортта килен барыбызга да кирәк. Әмма беребез дә кызны кайнаталы йортка бирәсе килми. Ипотека алып, сыерны сатып, ничек итсәк итәбез, фатир алып, чыгарып җибәрәсе килә кыз белән кияүне. Үзебезгә килен кирәк. Мин инде менә теге рәхәтләнеп, курыкмыйча теге сезнең алда әйтә дә алам, балаларыгыз авылда калсын, төп йортларда торсыннар дип әйтәм. Без үзебез дә төп йортта тордык. Әтияни белән тордык. Әле соң менә узган елга кадәр 4 буын яшәдек бер төп астында. Сентябрьдә ни вафат булды, рәхмәттә булсын. Менә аңарчы әни, малай хатын белән мин, малай белән килен, оныклар 4 буын яшәдек. Менә бүген дә мин Кодага рәхмәтле 2 кайнана өстенә килен килде бит. 20 яшьлек кыз менә безгә хезмәт итә ул. Менә шундый балалар тәрбияләргә кирәк. Җанны сакларга кирәк. Менә җанны саклау дигәндә бүген бөтенебездә күп бала кайтудан куркабыз. Үзебез әйтәбез, без иманны, без динне, без Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылабыз дибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, һәр бала ризыгы белән туар ди. Безнең намаз укый торган, теге мәчеткә йөри торган әби кызы икенче бәбәйгә алса, ул хәер сүстермә, ничек итәрсең? Кирәк түгел дип иң беренче әби кычкыра, үзе намазлык өстендә утыра ул. Ул тәвәккәл кылу була инде. Аллаһ Тәгаләгә. Менә балаларны югыйту, балаларны төшерү буенча Россия беренче урында тора. Татар халкы да шуннан калышмый. Кыямәт көндә үтерелгән кешеләр үтерүчеләр янына килерләр ди, һәм сорарлар ди, менә моны үтергән сез ни гаебе бар иде дип. Үтергән кеше акланыр ди, ул миңа куркыныч янады, ул мин үтермәкче булды дип. Менә шул вакытта дөньяга туарга тиешле булып та тумый калган сабыйларның җаннары китерелер дә ди, Аллаһ Тәгалә ата-анадан сорар ди, менә буларның ни гаебе бар иде. Үзенең нәселен белеп, менә бу мунчали укулары да менә безнең тамырыбызны, без бит авылдан чыкканнар, безнең тамырыбызны, безнең нәселебезне искә төшерү өчен җыелган әйбер ул. Мәхәббәт уятыр өчен. Менә
селекция дигән фән бар, яхшыга яхшыны кушкач кына яхшы була. Менә безнең балаларыбыз үзенең нәселен белеп, тамырын белеп, шуның белән горурланса, ул ишраклы начар нәселләр белән кушылмый. Үзенең динен белсә, аның белән горурланып үсә, ул башка дин кешеләре белән кушылмый. Безнең халкыбызның тагын бер афаты катнаш никахлар. Ул башка милләт кешесе белән кушылмый, үзенең милләте белән горурланып үсәлсә. Һәм без милләт буларак яши алабыз. Безнең әз генә санлы балаларыбыз, алары да катнаш никах белән бүген юкка чыгып бара. Шуңа күрә безгә нәселне белү кирәк. Менә нәсел буенча төшсәң иң беренче кеше Адам галәйһиссәлам булган. Без бөтенебез туганнар. Шуңа күрә һәм инде өченчесе инде малны саклау. Һөнәрле итеп малны тота белә торган без балалар тәрбияләргә тиеш. Менә динебезне сакласак, җаныбызны сакласак, нәселебезне сакласак, малны таба белсә, милләтебез тапкан малны тота белсә, әлбәттә менә авылларыбыз яшәр, мәктәпләребез ябылмас, детсадларыбыз ябылмас, халкыбыз алга таба барыр. Бүген моңа бөтен мөмкинлекләребез бар. Хөкүмәт менә бөтен булдыралганын эшли. Бүгенге заманда да мин моны курыкмыйча әйтәм. Миңа кай вакыт сорыйлар, синең хөкүмәткә карашың ничек, синең президентка карашың ничек? Без Киров кырыенда яшибез. Менә безнең авылдан соң Киров баштана инде. Нәкъ Татарстанның Чувашия кырыенда бит инде. Без Киров кырыенда. Анда Кировка чыгып китсәң шаккатасың инде. Бездә әле Аллага шөкер бүген яшәргә шартлар бар. Шуңа без инде хөкүмәтебезгә дә рәхмәтле моның өчен булган мөмкинлекләрдән файдаланып, менә шушындый чаралар күбрәк булсын, балаларыбыз катнашсын, авылларыбызны гөрләтерлек итеп тора торган балалар тәрбияләп үстерик. Менә яшьләр булмагач, әби бабайлар бездән генә булмый бит инде, алайма карт кешенең сүзе Киринский акчасы шикелле. Үзе күп кыйммәте юк. Син сөйләп торасың, балалар үзенчә эшләп тора. Менә шуңа күрә Илмир әфәнде киләсе елга бу сөйләгән сүзләр теге Киринский акчаларына гына булмасын инде. Барыгызга да тыңлаган өчен бик зур рәхмәт. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, Татарстанның халык артисты, күренекле вокал җыр укытучысы, Казан Федераль университеты профессоры Миңгол әфәнде Галиев та бәйрәмебез кунагы. Рәхим итегез. Hoş geldiniz, merhaba. Merhaba ya merhaba. Rahmet etsin hu Allahu. Hoş geldiniz, merhaba. Merhaba ya merhaba. Rahmet etsin hu Allahu. Hoş geldiniz, merhaba. Her adımımız için şiksiz savab yazılsın. Dinimiz gafur olursun. Hoş geldiniz, merhaba. Merhaba ya merhaba. Rahmet etsin hu Allahu. Hoş geldiniz, merhaba. Dinde ihlas bulunuz, niyette saf bulunuz. Görkem bulsun kalbiniz. Hoş geldiniz, merhaba. Merhaba ya merhaba. Rahmet etsin hu Allahu. Hoş geldiniz, merhaba. Kıyamet günü bulganda nurlu bulsun yüzünüz, cennet bulsun uğranağız. Hoş geldiniz, merhaba. Merhaba ya merhaba. Rahmet etsin hu Allahu. Hoş geldiniz, merhaba. Hoş geldiniz, merhaba. Açıp koy aldığına Kur'an, oku ihlas bilen her dem. Tabarsın derdine derman, kişin gündüz oku Kur'an. Canını paklıyım desen, üzengni saklıyım desen, sözengni aklıyım desen, kişin gündüz oku Kur'an. Бар шайтан туя, бар күңел моңа. Әле менә Җәлил хәзрәт чыгыш ясаганнан соң гаҗәп акыллы кеше бит име. Юморны да ул халыкчан итеп әйтә белә, һәм кешенең йөрәгенә үткәреп сөйсүен дә әйтә белә. Мен әйтәм, Разил әфәнде, депутат түгел багай бит ул име. Менә шуны әйтеп торам әле. Үзегезнең рәт калсагыз, менә дигән бергәләшеп эшләргә, менә дигән тәртип урнаштыра торган кеше булачак ул. Бу бит хөкүмәткә каршы түгел, хөкүмәткә ярдәм итә торган кеше. Мин әйтәм, чынлап та менә дин әһелләренең тормыш белән бәйле булуы
Һәм шын мәгънәсендә ул ил өчен, халык өчен иң кирәкле дип саныйм мин аны. Чөнки дин әһелләр аерым, депутатлар аерым дигән сүз түгел. Шын мәгънәсендә менә рәхмәт сезне чакырганыгызга, менә бу халыкның әйткәне сүзе бар. Ил яшәү моң белән. Моң ул мискенлек түгел. Батырлык та моңсыз була алмый. Уйлап карасак, Тукайлар, Җәлилләр, алар бөтенесе моңлы булганнар. Чынлап та, менә шушы Ходай Тәгалә миңа язган, Аллага шөкер, шушы моңга хезмәт итәргә без юкка гына түгел, менә күренекле безнең татар халкының күренекле дөньяга данлыклы Зөһрә ханым белән монда килүебез һәм безне чакыруыбыз ул бик әһәмиятле дип саныйм. Чөнки менә ни дисәң дә без балалар белән дә эшлибез. Мөнәҗәт ул бөтен җыр сәнгатенә, бөтен менә концерт дип концерт дигән сүзне әлләнче күңелгә ятып бетми мине шунда. Бу концерт дигән әйбер ул ничектер әле җитмәсә хәзерге заманда бар татарча солянкалар, малянкалар китте, алар түгел. Менә шын мәгънәсендә мөнәҗәт әйтү кебек, шын йөрәктән әйтергә фикерне халыкның күңеленә җиткерү сәләте дип әйтер идем мин. Шуңа күрә менә монда вакыт кыска булу сәбәпле ниләр инде ак яулыклы абыйлар түгел, безнең яшьтәш кызлар. Гафу итегез, Җәлил хәзрәт. Сез бит юморга бик оста, мин әйткән бар инде. Сезнең бер сөйләгәнегез булды бит әле. Нидә менә бер абзый килгән дә ул абзые. Менә хәзрәт нәрсәдер һаман балалар ишәя дип. Нишләптер сез аңа киңәш биргәнсез бит, ничек ишәйтмәскә дигән сүзне. Гаҗәп итеп. Син хәзрәт булай дип әйтәйде. Син булай, хатының белән бергә яткан вакытта бер яктан ятканнан соң әкреннән икенче ягына күчеп ят дип. Менә шуннан соң күпмедер вакыт үткәч хәзрәт янына килгән бит. Менә бит Җәлил хәзрәт. Менә сез әйткәнчә эшләдем мин. Юк. Син алай итмәгәнсең. Син уртага җиткәч туктап торгансың дип әйтте. Бу бит ул бит халыкны күбәйткән, ни тәртә дә күбәйтә алган. Бер күрешү, бер гомер дип, дуа кыла дәваниләр, яңа төсмер мәгънә ала, борынга җыр моңлы киләр. Дәваниләр бер елмайса, үсә күңел офыклары, яннарында уйнап йөри, ырчык буе аныклары. Кичен алар сабыйларга, мөнәҗәтләп кили-кили, пәйгамбәрләр тарихыннан гыйбрәтле бер кыйса сөйли. Миш янында тып-тын гына, тыңлап тора киленнәре, шулдыр үзе игә иман, татулыкның иңүләре. Худайның бер бирмеш көнен дуа кылып сәламлиләр, ил аклыгы, ил шатлыгы, ак яулыклы ак әбиләр. Ил аклыгы, ил шатлыгы, ак яулыклы дәваниләр. Гомерем буе мин сиңа бурычлы, итуган җир газиз җир, и Ходаем исән чакта җирдә, изгелек кылырга мөмкинлек бир. И Ходаем исән чакта җирдә, изгелек кылырга мөмкинлек бир. И Ходаем, җирдә кешеләргә инде тынычлык бирә күр, күпме газаплар кичерелгән, иманга китереп аларны ярдәм итә күр. И Ходаем, амин. Бүгенге көндә мөхтәрәм җәмәгать, әйткәнебезчә җәмгыятебездә халкыбызның әхлагын тәрбияләүдә дини кыйммәтләргә зур игътибар бирелә, һәр хәлдә бирергә кирәк икәнлеген аңлап утырабыз.
Bu турыда тулырак сөйләр өчен сәхнәгә Мунчали укуларын төп оештыручыларның берсе, Ислам дине кабул ителүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә ректоры Ильяс хәзрәт Җиһаншинны биргә чакырабыз. Рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين hürmetli Munchali халқы muhterem келген қонақлар берде Ирактан якын итеп шушында хөрмәт итеп келген һәрбер кардәшләр сезләрне һәркайсыларыгызны Аллаһның улуг сәламе белән сәлам дисә килә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуh. Әлбәттә, менә бүгенге мәҗлескә шундый шатланып килүләребез чын йөрәктән икәнен әйтәсе килә. Нәрсәдән, ничек итеп без үзебезнең авылларыбызны саклап калырга тиешбез. Biz һәрберебез авыл балалары, авылдан чыккан. Көн әйләнәсендә кайда гына булсак та, без үзебезнең туган җиребезне, үзебезнең йортларыбызны сагына торган булабыз. Менә бүген биредә бер мәдрәсә бу. Безләр килдек, шушында һәммәбез тыңлыйбыз, вагызланабыз. Үзләребезнең татар моңнарын, мөнәҗәтләрне ишетәбез. Хикмәтле сүзләр үзебезгә алабыз. Менә булар бөтенесе дә безнең татар халкына хас әйберләр. Үзегез беләсез, 90нчы елларда безләргә иркенлек бергәннән соң милләт белән диннең аерылып калуы. Аерылды. Дин әһелләре үзләре бер якка китте, милләт икенче якка. Кызганычка каршы 200 елдан артык вакыт узганнан соң Аллаһның рәхмәте белән, менә бу дәүләтнең ярдәме белән, шулай ук бөтен дөнья татар конгрессының да өлеше кирип, безнең дин әһелләре белән милләтне берләштереп, менә хәзер без янә бергә барырга тырышабыз. Бигрәк тә Татарстан Диния назараты да менә ничәнче ел шушындый вакыйгаларны истә алып, безнең татар галимнәре елында, шул ук вакытта гурыф гадәте елында, шул ук вакытта Куръан елында игълан итеп, без инде ел сайын төрле чараларны оештырырга тырышабыз. Бигрәк тә менә бу чара нәрсәгә якын итә, безнең татар халкын саклап калырга бердән бер юл шушы юл. Авылыбызны саклауда, үзегез күрәсез, шушы 200 ел эчендә генә дә күпме авыллар югалып бетеп бара. Авылны саклаганда, менә һәрбер чыгыш ясаган кеше, булсын ул Разил абыебыз чыгыш ясады. Шул ук вакытта Альбир хәзрәт, Җәлил хәзрәт, һәрберебез нәрсәгә тукталдык? Авылның яшәешенә, безнең киләчәгебезгә. Менә шушындый чараларны оештырырга зур өлеш керткән кешеләргә мин аерым рәхмәт әйтәсе килә. Үзебезнең гурыф гадәтләребезне сакларга көчләрен, малларын сарыф иткәнгә, шушында 4 ел эчендә килгән вакытыбызда һәр вакытта яңарышны күрәбез. Менә ул мәдәният йорты булсын, шул ук мәктәптә булсын, шушы юллар булсынмы, һәр вакытта үсешне күрәбез. Булар һәр шушы безнең мәҗлесләрнең әсәре дә бардыр дип уйлыйбыз. Минем инде бигрәк тә озын сүзнең кыскасы безнең намазга вакыт килеп җитә. Бер кеше безне тәбрик итәсем килә. Шушы мәҗлеснең башында торып, көн-төн тәүлегенә 24 сәгать ул чавып, борчылып тора торган, үзенең халкы өчен, үзенең милләте өчен, авыл өчен борчыла торган шәхсебез, аның иртәгә берсе көнгә монда туган көне, ул Илмир әфәндене бирегә чакырасым килә һәм үзебезнең исемнән аны тәбрик хаты белән тәбрикләп үтәргә рөхсәт итегез. Хөрмәтле Илмир Расих улы, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуh. Сезне Ислам динен кабул итәгән 1000 ел исемендә Казан Югары мусульман мәдрәсәсе шәкертләре һәм коллективы исеменнән сезне туган көнегез белән тәбрикләргә рөхсәт итегез. Сез халкыбызны дингә кайтаруда зур эшләр башкаруыгыз барыбызга да мәгълүм. Татар мусульман өммәтен туплау, дингә тарату кебек мәсьәләләрне алга куеп үз позициягездан нык торучы, туры сүзле шәхес буларак безгә танылдыгыз. Һәм дә Аллаһ субхана ва тәгалә сезгә саулык, сәламәтлек, тынычлык гаиләгезгә, киләчәктә дә шушы милләтебезгә, динебезгә файда китерәтен булып, бергә хезмәтләргә насыйп әйләсен иде. Ул телефоннан миңа шалтырата, Җәлил хәзрәт дие, син кил инде, син килмәсәң Мунчали укуы булмый ди. Мин әйтәм, мин килмәсәм дә Мунчали укуы була.
Ну син жүрмәсәң точно белмим мин әйтәм менә. Бик зур. Әле шул ук форсаттан файдаланып рәхмәт әйтәсе килә Җәлил хәзрәткә дә, чөнки Җәлил хәзрәтнең бүген 2 мәҗлесе бар иде, ул мәҗлесләрен дә калдырып бирегә килгәне өчен. Инде нәрсә генә әйтсәк тә, атнасы буе инде монда мунчарилар Җәлил хәзрәт киләсен көткән иде, инде үзен аклады, үзегез күрдегез, һәм киләчәктә дә бергә шушындый укуларыбыз дәвамлы булсын иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Мөхтәрәм җәмәгать, тәбрикләү өчен сүз Ульян өлкәсеннән килгән кунакларыбызга бирелә. Ульян өлкәсе мөфти урынбасары Рафаил әфәнде Нәҗметдинов биредә. Рәхим итегез. Assalamu alaikum rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram musulmon qardoshlarimiz. Barchagizga shu zo'r bayramlar bilan tabrik etam. Mana endi bu yil 4-chi bayram. Biz kelamiz shodlanib, yaqtoshlarni ko'rib deb. Bizdə də bit Ulyanda dırjanalar köp. Tıralar sizning balalarınız anda biləkdə indi men Ulyanның Яңа şəhərində tirabız. Яңа şəhər məscidində işləyibез. Алар бездә торып бик ярдәм кулы сузалар безгә дә. Бездә инде менә сезгә карап инде 3-4 ел инде үткәрәбез шундый Яңа шәһәр укулары. Менә бу ел былтырда килделәр, бу елда килә Дыржанорда да, Апаста, Буада, Тәҗештә килә. Менә шулай бергәләшеп, дуслар гына дуслашып яшәргә насыйп булсын әхирәт ди. Барчагызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, семьяларыгыз тыныч булсын, дөньялар тыныч булсын. Вот. Мен инде табыркат әйтәсем килә, Улянның бөтен татарлар, мөселманнардан сезгә кайнар сәламнәрне бирәбез. Ассаламу алейкум рахматуллаһи ва баракатух. Менә хәзер инде безнең табыр мактанып әйтәсем килә инде, шатланып әйтәсем килә. Яңа шәһәрдә Заволганың аръягында татар глава администрациясе безнең инде Наил Хасанович менә күптән тегелгәнә безнең мөселманнарга 150 квадрат метр урын алып бирде. Ул бездә булган нәрсә түгел иде. Без утка да, суга да, газга да түләмибез. Шундый матур иттереп бер гортның ортасында татарларга бик шатлыклы хәбәр бу. Менә сез дә килдегез, бездә инде хәзер Яңа шәһәрдә генә 3 төштә мәчетебез бар. Бергәләп шулай бәйрәмнәр үткәргә насыйп булсын. Ассаламу алейкум рахматуллаһи ва баракатух. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Мөхтәрәм җәмәгать, хәзер без сәхнәгә филология фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасының Язучылар һәм журналистлар берлеге әгъзасы, шагыйрә, прозаик, публицист, тәрҗемәче, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Флёра ханым Тарханованы чакырабыз. Аның да җәмәгать мөслимингә әйтер сүзләре бар. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Мин бик шатмын Кабат Мөнчәли авылын күрүемә һәм Кабат Мөнчәли халкын күрүемә. Мин әзерләгән сүзләремне, гыйльми вәгаземне яшьләр монда утырса, балалар монда утырса дип әзерләп килгән идем. Ул клубта булыр. Бер генә сүз әйтәм. Дин турында менә дингә әле кирип китмәсәм дә дугалар өйрәним дисәм, берничә китап сайлап алган идем. Шул китапларны укып карасам, менә мондагы дугаларны, менә мин өчесен алып килдем, аның өчесендә 3 төрле язылган. Кайсысыннан укырга, кайсысыннан өйрәнергә. Шул китап чыгаручыларга иң белемле, иң грамоталы муллаларыбыз үзләренең киңәшләрен бирсеннәр. Бу бер генә сүз. Хәзер узакка сузмыйча сүземне сезнең һәрберегезгә үземнең иң изге теләкләрем кертеп язылган сәламәтлек телим мин сиңа дигән шигыремне укып китәсем килә. Ул шигырьгә 3 композитор көй язып, 3 җырчы җырлый. Менә сезнең бәлки ишеткәнегез дә бардыр аны. Әмма ләкин менә бу сүзләр сезнең һәммәгезгә дә теләк булып барсын иде. Бу дөньяда яшәү гаҗәп авыр. Борчулары йөри мең килеп. Бәхетне саулык кына бирә. Сәламәтлек килсен иң элек.
Байлыгы да читтә өйлеп кала. Дәрман биргән саулык булмаса, сөю уты шәшеп йөрәгеңдә дөрләп янган учак тормаса. Кадерен белми жуйсаң саулыгыңны, мең тарафка эзләп чабарсың. Хәлсез калып, өмөтең сүнгән чакта, бу җырымнан шифа табарсың. Үзәкләргә үткән газаплардан көчлеләр дә кайчак бер сына. Гомер буе янып яшәр өчен сәламәтлек телим мин сиңа. Сәламәтлек телим һәммәгезгә дә. Бары сәламәт кеше генә барысында булдыра ала, барысында тормышка ашыра ала. Минем иң изге теләкләрем сезгә шул. Калган сүзләр клубта. Мөхтәрәм җәмәгать, без сәхнәгә Буа районы мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хәсәновны чакырабыз. Аннан программаны игълан итәрбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Мен инде менә быел әле беренче инде шушы мөнчәли укулар турында инде бик күп ишеттек, бик матур уза икәнлеген ишеттек. Инде иң беренчедән шушы төп максатын аңлап бетерә алмыйдым. Һәм ләкин менә монда утырып, нитеп, тыңлап, дөрестән дә инде менә бу укулар бик кирәкле. Зур бер мероприятие өчен дигәндә, чөнки беренчедән авылны саклап калу, икенчедән милләтне саклап калу, өченчедән динне саклап калу, менә бу бик зур, бик күп файда китерә. Анасын әлбәттә менә монда кешеләр белән күрешеп, сөйләшеп, танышып, бик күренекле кешеләр белән бу да инде бик зур файдалы. Чөнки инде менә күп фикерләр ишеттек, күп вагазлар ишеттек. Иншалла менә бу киләчәктә дә андый укулар дәвамлы булса иде иншалла. Барыбызга да исәнлек, саулык. Менә шушы зур бәйрәмнәребезне иншалла без инде хәзер безнең вакыт җитте инде намазга, инде азаннар әйтеп, иншалла без инде бәлки намазга китербез иншалла. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة قائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة عالية رفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد برحمتك الله